Зәңгәр күлләр, зәңгәр елгалар бездә. Хушис бүркеп тора урманнар. Телдән телгә күчеп йөри торган, онтылмаслык гүзәл җырлар бар. Ул халкына, туган иленә багышлап, гүзәл әсәрләр иҗат итә. Балалар өчен дә, олылар өчен дә шигырьләр яза. Әдәби хәзинә тапшыруында шагыйрь һәм тәрҗемәче Галимҗан Латыйп иҗатына тукталырбыз. Аның матур җырларын тыңларбыз. Галимҗан Латыйп 1912 елның 20 гыйнварында Башкортстанның Чакмагыш районы Яңа Дөмәй авылында ярлы крестьян гаиләсендә туа. Мәктәпне тәмамлаганнан соң хезмәт юлын башлый. Авылда Кызыл Почмак мөдире, китапханәче, соңрак налог җыючы, заем таратучы булып эшли. Комсомол активисты буларак, яшьләр арасында кичәләр оештыру, спектакльләр кую кебек җәмәгать эшләрендә катнаша. Мәктәптә укыганда ук каләм тибрәтә башлый. 1931 елда аны Бәләбәй шәһәренә укытучылар әзерләү курсларына җибәрәләр. Укып кайткач, 1 ел үз районнарындагы Каран авылында башлангыч мәктәптә укыта. 1932 елда Казанга килә. Урман техникасы институты рабфагына укырга керә. 1935-39 елларда Казан финанс-икътисад институтында укый. Совет-фин сугышында катнаша. 1951-60 елларда Пионер, хәзерге Ялкын журналы редакциясендә хезмәт куя. Поэзияның төрле жанрларында яза. Популяр җыр текстлары авторы. Тәрҗемә өлкәсендә дә актив эшли. 1960 елдан башлап әдәби иҗат эше белән генә шөгыльләнә. 1986 елның 4 ноябрендә Казанда вафат була. Галимҗан Латыйпның беренче әсәрләре 35 елларда күренә башлый. Юл буйлап дип исемләнгән беренче җыентыгы 1939 елда дөнья күрә. Шагыйрь, әдәбият галиме Зәйд Мәҗитов аның иҗатына менә нинди бәя бирә. Галимҗан Латыйп сугышка кадәр ук каләм алса да, аның тавышы сиземле булып, сугышлар беткәч, яңадан тыныч төзелешкә керешкән елларда ишетелә башлады. Шагыйрь иҗат сукмагыннан шушы елларда ышанычлы итеп атлап китте. Тормышчан, табигый тел белән язылган, хискә һәм фикергә бай шигырьләр Галимҗан Латыйп иҗатының заман белән бергә атлавын ачык күрсәтәләр. Adımlar, adımlar, tıp tatıp, tıp tatıp, Yırakta, yakında, terezem altında, kimlerdir aşığa, ismini alışına. Adımlar asfaltta, yollarda, kırlarda, Minavul tağlarga, yürüyül ormanda. Adımlar, adımlar, Yırakka kiteler, Adımlar kişini bəxtli itələr, Aşığa, yaş yigit siganin күрергә. Bəxtli adımlar, tavında, urində, Bir нәрсә тұрмıyıl, Adımlar jırlıyıl, Alarның dili var, siliyıl, adımlar. Yaş ana balasın, alğanda quluna, Kilenler jaya ul ütəsi yoluna, Atlı yol saqlanıp, lip təlip, lip təlip, Çünki bit bara ol, dünyanın yaşligin kuluna kütərib, Adımlar, adımlar, Irakka kitələr, Adımlar kişini bəxtli itələr, Bəxtsiz itələr, Adımlar türlülər, Adımlar sirlilər, Adımlar tapdılar, Adımlar yaqlılar, Adımlar, adımlar, lap talıp, bir izge basalar, tuzanlar aktarıp, bir, iki, itikler dağalı, irikli, iriksiz aykıylar dalanı, tabanlar astında, şeşekler sıtıla, ilte bu adımlar, her kimnin yırtına, göz yaşı ilte bu, sağışlar ilte bu. Kutuşkuz hələkət, yollarga kirte bu, Kirekmiş bu adım, Mina da kirekmi, Sina da kirekmi bu adım, Bəxtli adımlar, tık tətik, lip təlip, Her birisi uzunca, jır bulup atlasın, Bəxtli adımlar, jır bulup atlasın, Adımlar, adımlar, kirmesin utlarga, Adımlar eğlenip kaçsınlar yurtlarga.
Шагыйрь илебез кешеләренең тормышын, аларның бай күңелен, хезмәт һәм тыныч көн шатлыгын, туган җирнең матурлыгын шигырьләрендә чагылдыра. Телевидение фондында сакланучы бер язмада Галимҗан Латип үзен борчыган мәсьәләләр, иҗатка рухландыручы көч турындагы фикерләрен укучысына җиткерә. Мине борчый торган мәсьәләләр бүгенге көндә шактый. Ул тынычлык мәсьәләсе, халыкның шатлыгы, кайгысы, киләчәккә булган өметләре, барысы да алар мине борчыйлар, барысы да алар мине дулкынландыралар. Мин шактый әсәрләр яздым. Балалар өчендә, нурлар өчендә чыккан китапларым бар. Аларны халык җылы каршы ала. Шушы мине куандыра, шушы шатландыра. Иҗат эшендә шушындый җылы хатлар килә. Шулар мине канат куеп, яңадан яңа әсәрләр язарга индиләр. Мин үземдә күңелемдә булган нәрсәне язарга, халыкка җиткерергә телим. Ак büz atım kömüş tuyak, bu çıgara taşlardan. Vakıtlarda haman birge kırdık ut içinden, ütmede başlardan. Ak büz atım, ak kanatım, ayak basılların. Barı singine basasın, yüreknin yartuların. Ak büz atım, ak kanatım, ayak basılların. Barı singine basasın, yüreknin yartuların. Ak güz atım aldan kile, yazgı saban tuyları. Varlık dostlar beyrem itesi, yenişler, kuanışlar, meydanlarga sıymadı. Ak güz atım, ak kanatım, ayak basıların. Barı singine basasın, yüreknin yar suların. Күреп туя алмыймын мин кырларны. Кырлар турында ни кадәр җыр җырланды. Ләкин алар бары бер тамчы гына. Юкмаста салсаң җырлар янчыгына. Шелетер аккан шишмәләрен, сабый чактан калган моңнарым. Шушы изге җирдән атылап киттем, матурлыгын тоеп дөньяның. Шушы изге җирдән атылап киттем, матурлыгын тоеп дөньяның. Арышларым, бодайларым, басуларым, кырларым минем якта. Өметләрем җырланачак, җырларым, арышларым, бодайларым, басуларым, кырларым минем якта. Өметләрем җырланачак, җырларым. Чит җирләргә китсәм, сагынып кайтам, буразналар башак исләрен. Көннәремдә күрәм, төшләремдә ул шәфәкъле авыл кичләрен. Көннәремдә күрәм, төшләремдә ул шәфәкъле авыл кичләрен. Арышларым, бодайларым, басуларым, кырларым минем якта. Өметләрем җырланачак, җырларым. Галимҗан Латип туган як табигатен олылап, кадерләп, бай сүрәтләргә бизәп бирә. Аның гүзәллеген тасвирлаганда иң назлы сүзләрне куллана, илһам белән иҗат итә. Туган як турындагы шигырьләре туган илебезгә, аның үткәненә, киләчәгенә мәхәббәт тәрбияли. Ватан өчен, илебез кешеләре өчен горурлык хисләре уята.
киткән Казаным минем яшьлек хыялларым белән мин сиңа килдем ямьле дә син башкалам данлы да син башкалам биекле немалы юлым синнән башлаган. Сабан сырып, тырма-тырмап үтте минем малай чагым. Кая барсам күз алдымда, истән чыкмый туган ягым. Эшләп баргач, буразнада шерем итеп алганым бар. Көзге яңгыр асларында ләмгә батып калганым бар. Башакларның кыштырдавын тыңлап, кырда куңаным бар. Мине көтеп йөри торган күктә булыт юрганым бар. Үзәннәрдә уйлап калган кабатланмас эзләрем бар. Туган ягым, әле сиңа әйтелмәгән сүзләрем бар. Һай берәүләр, битәриләр мине, җырларың да аппакаен дип. Тормыш бит ул, бик катлаулы нәрсә, белмисеңләр һаман җәен дип. Зирәке дә бар, җыя кашында кызарып лапша миләштә. Үз акылын читеп бетми икән. Килсин, диләр безгә киңәшкә. Теләсә генә нәрсә әйтсәгез дә, дөреслекне, пакны яратам. Туган җирнең аппакайнарын башым исән чакта каралтмам. Шагыйрь тургайлар сайраган кырларның моторлыгына соклана. Җирдән алтын туман күтәрелә, башаклар кургашындай бөртек җыйган. Ул бу гүзәл тамашадан мең төрле моң күрә, ишетә. Эзәргә дип кулым сызган идем, кыр шешеге кинәт тирбәлде. Мин кулымны кире тартып алдым, ул хуш исен җәеп җибәрде. Әллә шешек миңа эндәштеме? Хуш исләрен җәеп тирбәлеп. Кырларның син ямен җибәрәсең, гомремне минем эзмә дип. Бал кырдлары яман ачуланып, әйләнделәр минем тиремдә. Әйттеләр малар, шешекләргә хакын юк дип синең тияргә. Мин шигендем. Кырдлар бал алдылар. Шешек балы диләр яшәртә. Иркен кырлар шундый назандылар. Хуш исле һәм матур шешеккә. Шагыйрь дөньяның яме, икмәкнең, суларның тәме хезмәттә ди. Ул укучыларны төрле һөнәр ияләре белән таныштыра. Балаларда гади хезмәт кешеләренә мәхәббәт тәрбияли, эш сөючән булып үсәргән ди. Эшне яратып эшләсәң, ял итәсең. Юк нәрсәне гаҗәп, матур бар итәсең. Яратмасаң, эттәй булып талчыгасың. Күрер күздән хезмәтеңне качырасың. Эшне яратып эшләсәң, шат буласың. Тиргә батсаң, пычрансаң да пак буласың. Яратмасаң, үз-үзеңгә ят буласың. Ак җәймәгә тамып төшкән тап буласың. Эшне яратып эшләсәң, яшәү җиңел. Балам дип дәшәсең туган илең. Дус ишләрең адым сайын артып тора, киләчәгең таң шикелле балкып тора. Эшне яратып эшләсәң, җанга рәхәт. Көлә-көлә матур итеп була яшәп. Ялкау булсан, синең тормыш дөньяга әҗәт. Я, әйтегез, бер эшлексез кемгә хаҗәт? Шайкала иген кырлары, уяна таң нурлары, киңелекләргә алып бара безнең басу юллары. Иген ишенең уңганлыгы, иген ишенең хезмәт яме, иген ишенең тырышлыгы кырларыннан күренә. Bir ufuktan bir ufukta җәелгән иген кыры, иртәдән кичләргә кадәр яңгырый хезмәт җыры. Иген ишенең уңганлыгы, иген ишенең хезмәт яме, иген ишенең тырышлыгы кырларыннан күренә. Тәгәрмәчләр тәгәрләр килер, карман тартып җырлап бара кемдер. Хуш исбердек ала кырлар тирә якта. Тәгәрмәчләр килеп бара шушы хакта.
Кырлар тирен йокто Тәгәрмәчләр Күләп бара шушы хокто Тәгәрмәчләр Кузгала да тагын китә Тәяүлеләр Җитмәс җиргә китә Якын айта, ерак айта Араларны Тоташтыра Авылларны, балаларны Якын айта, ерак айта Араларны Тоташтыра Авылларны, балаларны Сөю мәңгелек хәзинә, сөю мәңгелек ялкын. Шын мәхәббәт татыйм дисәң, сакла син сөю хакын. Jarlarım bolup, monlarım bolup, Kerdin seni mine, kerdin tünelga, unutulması bolup, unutulması bolup, Kerdin küngeliga, kerdin küngeliga, unutulması bolup, unutulması bolup, Kerdin küngeliga, kerdin küngeliga. Yanışımda, şanışımda Bulsan gidesin, bulsan gidesin Alga baraşak, alga baraşak Ömür yolumda, ömür yolumda Alga baraşak, alga baraşak Ömür yolumda, ömür yolumda Шагыйрь мәхәббәтнең бөеклеген шигырь көче белән сүрәтләргә омтыла. Бу олы хисне билгеле бер югарылыкка күтәрә, матур итеп тасвирлый. Гашыйк булу, мәхәббәт шатлыгын тою, ул бәхетле мизгел. Сөю, ярату, ул ике кеше арасындагы йөрәк тойгысы. Юлларымда ак нур булып яна идең, сагынып барсам каршы чыгып ала идең. Киткән чакта гел озатып кала идең, минем өчен йөгергәләп ара идең. Кая китте бу минутлар, бу сәгатьләр? Югалдылар. Моның өчен ни сәбәп бар? Бәлкем инде оныткансың мине күптән, ә мин сине һаман көтәм, һаман көтәм. Тыным белән сине тартып алыр идем, канатым юк, сине эзләп барыр идем. Йоклап китсәм, төшләремә керәсең син. Кулың җәеп, көлә-көлә киләсең син. Мин сискәнеп уянам да сине көтәм. Инемдә дә, төшемдә дә сине көтәм. Сине көтәм. Гөлҗимеш куага ал була. Кайчакта очрый агы да. Әгәр дә кызыгып син аңа үрелсәң чәчәкләр алырга. Ут кебек нечкә энәләр, нишләргә кирәген беләләр. Беләләр. Матурны күрдем дип, теләсә кем бурнын сузмасын. Кулларын канаса бер тапкыр, куакны гел урап узарсың. Минем дә сөйгәнем әнә шул гөлҗимеш куагы шикелле. Кырыс та, юаш та, усал да, ә үзе барыбер сөйкемле. Йортымның ямесин, ашымның тәмесин, күңелнең көрлеге, дөньямның мәнесин. Үзең дә беләсең, син барга мин яшим. Син кайда, мин шунда, мин янам, мин яшним. Кулыңда 4 чәчәк, 4-се 4 төсле. Берсе дә ким түгел, һәр кайсы өлешле. Аларга син үзең төс бирдең, көч бирдең. Шатлыктан, кайгыдан ичмичә исердең. Яуга да ял кирәк. Син бераз тынычлан. Синең дә йөрәгең түгел бит кырыстан. Яндырдың, дөрләттең нишәмә учакны. Дөньяның күзенә туттыры карарга син хаклы.
Синең бит яныңнан моң ага, нур ага, изгелек кылырга килгәнсең дөньяга. Беләмсең, берәүләр яралый, берәүләр давалый йөрәкне. Мин сиңа бирергә кул куям, дөньяда иң олы бүләкне. Галимҗан Латыйп 1951-60 елларда Пионер, хәзерге Ялкын журналы редакциясендә эшли. Әдәбият һәм сәнгать бүлеге мөдире вазифаларын башкара. Шагыйрь нәни дуслары өчен күп иҗат итә. Шигырьләре балалар өчен кызыклы һәм аңлаешлы. Автор сабыйлар белән чын күңелдән, дусларча җылы итеп сөйләшә. Аларның шатлык сөенечләрен самими итеп сурәтли. Елгада бузлар агылды. Елмая килә кояш. Урамнар буйлап атлады, ямлы һәм күңелле яз. Килгән кышларны күрергә кояз ашыкты ердән. Сыерчык кунган төбәдә. Ул кайчан килеп җиткән? Сузып сайрый кышык, канатын кага-кага. Яратам җырынны, диеп, гаязында штанга. Ышанмыйм, диде сыерчык. Күңелем минем тоя. Яраткан булсам җырымны, син куяр идең оя. Авыл гөш килеп тора. Килә безгә кунаклар районнан, күрше авылдан, әллә каян ерактан. Сабан туе җитте дип әзерләндек без аңа. Исәп бар йөгерештә малларны узарга. Урамда бүләк җыялар, сыгыла кылга башы. Кайчакта такмак әйтешеп, алалар кара-каршы. Эй бүләге, атлас икән күлмәге. Шул бүләкне алам дип, тибә батыр йөрәге. Мактыйлар бүләкләрне, уены чыны бергә. Шул бүләкне алам дип, тибә батыр йөрәге. Урам тутырып җир йөрий, көндезен, кичен, иртән. Ник бу сабантуйлары көн сайын булмый икән? Галимҗан Латыйп гаилә ямен, ата-ана тәрбиясен алгы урынга куя. Сабый тәүге адымнарын шушында ясый. Беренче сүзләрен дә гаиләдә яңгырата. Олы дөньяга да биредән атлап китә. Әдип балаларның киләчәк язмышы турында уйлана. Аларның җәмгыятькә файдалы кешеләр булып үсүен тели. Кызым бар минем, зәп-зәңгәр күзле. Ышаган миңа, ләкин үз сүзле. Әйе, үз сүзле, әнкәсе кебек. Йоклап киткәч тә ята ул көлеп, игә җәм биреп, эчкән чәеңә татлы тәм биреп. Әнкәсе аңа төпчегем дия. Кайтып керә дә уятып сөя. Кызган миничек, башкасы булмас янәсе төпчек. Югалы хатын, син алай димә. Андый сүзләрең ошамый миңа. Я, җитәр ди ул. Шаяртма мине. 50-гә җитеп киләсең инде. 50 нәрсә ул? 40-60 булсын. Ишең тулы уланнар булсын. Ата-баба гаме, дөнья яме. Тап төшерә күрмәсен аңа. Халык бәхте өчен, илем өчен, янарга да кирәк, янарга. Галимҗан Латыйп яшь буынны халык, ил мәнфәгатьләрен кайгыртып яшәргә өнди. Аның әсәрләре яшьләргә бер дигән тормыш дәреслеге.